Шыкша улына килгән кешеләр мондый татлы, баллы бәйрәмнең башка бер җирдә дә булганы юк диләр. Узган атнада биредә бал туе үтте. Саба районы Шыкша авылында менә 4нче ел рәттән бал туе үтә. Әлеге зур чараның географиясы елдан-ел үсә, киңәя бара. Быел да бирегә ерак Ырымбурдан, Башкортстаннан, Татарстанның төрле районнарыннан килгәннәр. Түгәрәк чәчәкле киң майдан. Бәйрәмне бал корты булып киенгән балалар башлап җибәрде. Аннары сүзне Шыкша авыл җирлеге башлыгы Радик Хайретдинов алды. Ул шушы бәйрәмне уздырырга ярдәм итүче район хуҗаларына үзенең зур рәхмәтләрен җиткерде. Бу бәйрәмнең инде хайраңына хәзер инде киңәйде. Менә быел без бу лучший муниципальный проект дигән шара белән республика конкурсында катнашуга ирештек һәм җиңү яуладык. Хәзер бу конкурс инде безнең Китә Россиягә моны имзалады иң беренче үзебезнең Саба районы башлыгы Рәис Нургалиевич. Аннан соң бу яңадан без моны алып киттек имзаларга үзебезнең премьер-министрыбызга. Аның подписы белән китте бу хәзер уже Мәскәүгә конкурска. Нәрсә булыр пока белмибез. Нәтиҗәләрен көтәрбез, инде яхшылыкка гына юрыйк. Әйбәт булыр иде, конечно, бу монда Россиядә дә ниндер җиңү яуласа. Бик зур рәхмәт кырчыларга килүегезгә. Продукциягызны ашыкмагыз, сатыгыз, инде яңгыр явыр шикелле түгел. Рәхмәт барыгызга, кемнәр килгән, кемнәр сатып ала. Тагын бер тапкыр барыгызга сәламәтлек телим. Һәм үзеңнең яраткан җырларыңның берсен башка алып китәсе килә. Рәхмәтемне килә әйтәсем. Авыл җирлеге башлыгы җырлавы ук майданга килүчеләрнең күңеленә хуш килде. Булдыралар шикшелеләр. Эшне, җырны бергә үреп алып баралар. Менә быелгы елда да без традицион корт бәйрәме, корт туе, шулатой бәйрәменә Шыкша авыл җирлеге биләмәсенә җыйналдык. Һәм инде шуннан да бу безнең чара елдан-ел күбрәк киңәя дип әйтергә кирәк. Безнең катнашучылар арта бара һәм инде без шушы традицияны алга таба да дәвам итеп, алдагы елларда шулай үткәргә өчен инде быелгы елга килгәндә ел һәрбер елның үзенчәлекле, быел инде корылыклырак ел булып, явым-төшемнәр аз булды. Шул вакытта үсемлекләр үсәргә, чәчәкле культураларның үсүенә дә ул күпме тоткарлык ясады. Шул сәбәпле инде умартачылыкка шу базасы корт җыер өчен бу шамалрак булды. Шуңа да карамастан умартачылар тырышып, үз хезмәтләрен куеп, барыбер дә кортларны саклап калып, һәм инде билгеле бер күләмдә быел да уңыш сынап ала алдылар. Инде умартачылык тармагына тулаем килгәндә, безнең районда умартачылык тармагы традицион ул эрилектән киң кулаш алды, һәм инде умарта кортлары күбесенчә шәхси хуҗалыкларда тотыла. Хуҗалыклар әзрәк күләмдә, ул ил буенча шулай, ил буенча 92%-тан артык кортлар шәхси хуҗалыкларда тотыла. Фермер хуҗалыкларында 4-5%, калганы эррәк авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә 2% кына тәшкил итә. Һәм инде җыелган бал күләме буенча да безнең Татарстанда шулай ук безнең менә төньяк районнарда, Мамадыш, Саба районнарында кортчылык киң ала. Бездә инде рус, среднерусский, паралы татарский популяция дип әйтәбез. Шушы кортлар күбрәк таралган иде. Әмма ләкин инде соңгы елларда күпмедер читтән килгән кортлар, чит илдән кергән кортлар исә менә безнең менә үзебезнең шушы табигатькә яраклашкан бал кортлар, алар күпмедер үзгәрә дә бара. Әмма ләкин безнең нарты хуҗалыгы, нәсел хуҗалыгы буларак
ул инде кортларны саклау өстендә эш алып бара. Гафур Хасан Шин быел күчмә кубокны умарта ояларын төрле урыннарга күчереп йөртеп, күп бал алучы Данил Яруллинга тапшырды. Минем ирем Яруллин Данил умартачылык белән шөгыльләнә инде күп еллар шөгыльләнә, 20 еллап. Быел менә бал бәйрәменә килдек. Алар балны. Башка елларны килгәнегез бар идеме? Әйе, без ел сайын киләбез. Балны бик яратып алалар. Ландыш белән сөйләшеп торган арада Яруллиннарның сату өстәле янына халык мәш килеп җыелды. Нырты балы диеп, сорап, чиратка бастылар. Сату рәтләрендә бал сатучылар һәм сатып алучылар гөр килде. Пчеловодством я занимаюсь с самого раннего детства. У меня бабушка потомственная пчеловод. Вышла замуж, муж оказался тоже пчеловодом. И так вот совместно мы создали такой вот бизнес. Так я работаю в детском саду воспитателем, но свой отпуск провожу на пасеке. Мне помогает моя семья, мои дети, мой муж. Хотя у мужа аллергия на укус пчел. Но он старается вместе с детьми, в основном всю тяжелую работу ложится на его плечи. Мы приезжали первый раз 3 года тому назад. Просто наш друг, мы в Белебее на ярмарке познакомились, и он нам сказал, что на следующий год мы вас приглашаем на нашу ярмарку, которая будет проходить в Шикшах. И 3 года тому назад, когда мы приехали, нас радушно приняли. Во-первых, добирались очень долго, 6 часов в пути. Нас приняли радушно, встретили. Мы заняли призовые места по оборудованию торговой точки. Нам подарили денежный приз, сюрпризы, которые нам до сих пор вот сопутствуют, и мы их бережем. И из ярмарки возим вот эти вот наши сувенирчики, которые, я как считаю, приносят нам удачу, как наши талисманчики. Кем белән генә сөйләшсәң дә, бу бәйрәмнең бик тә кирәкле, файдалы булуы хакында әйтәләр. Гомерле булсын диләр. Без Шикшигә килеп үзебезнең эшебезне, хезмәтебезне күрсәтәбез. Бал сатабыз, тәҗрибә уртаклашабыз диләр умартачылар. Арча районы Түбән Аты авылыннан Айрат Мөхәрләмов әти бабасы юлыннан 5 яшеннән бирле умарта карый икән. Без монда 3нче ел киләбез. Аллаһка шөкер, инде баллар калмады, сатылып бетте. Бик теләп киләләр кеше дәгән, үзебез дәгән бик яхшы. Бал белән инде 5 яшьтәндер инде умарталыкта. 5 яшьтән. Кем сиңа йөзә бал белән шөгыльләнә? Бабаң Әти. Быел күп булдымы бал? Башка елга караганда әзрәк. Йөрәктәме бал кыртлары кайда йөриләр сездә? Безнең шул Арча районында күчмә кортлар бар, инде күчереп йөртәбез. Башка Меданоска бүгенге бәйрәм бик оештырылган, мәгънәле, кирәкле бәйрәм. Елдагын ишетеп көтеп торабыз инде. Кайчан килер, кайчан шушы вакыт объявлениесе булыр дип радиодан ишетеп килдек. Авыл кешесе дә бәйрәмнең барлыкка килүенә бик шат. Бәйрәме дә нинди бит әле? Үзе тәмле, үзе татлы бәйрәм. Biz инде бу бәйрәмне бик яратабыз, көтеп алабыз. Монда диләгән кеше бал сатып ала, бал продуктларын, умарта продуктларын сатып ала. Һәркем үзенә теләгән әйберен таба ала монда. Минем үземнең кызым белән киявем дә умарта тоталар. Аларның да баллары бик әйбәт булды. Алар да бүген бик әйбәт кенә сату итәләр монда. Бал туе дигәч тә, бу бәйрәм артында умартачыларның күпме хезмәте, тынгысыз көннәре, борчу мәшәкатьләре торганын яхшы аңлыйбыз. Умартачылар җәйнең һәр көнен, аның һәр сәгатен умарта эшенә багышлый. Бал кортлары белән эш итүе ай-хай җаваплы, билемне күп сорый торган, сабырлык белән эшли торган хезмәт. Ныртыдан Марат Хафизов 1996 елдан бирле умартачылыкта эшли. Күңелгә яткан, яраткан эшем ди ул. 106 баш умарта тота. Марат әйтүенчә, быел балчылыкта авырлыклар күп булган булуын, әмма күңелне төшерергә ярамый. Елга ошап килми ди Марат. Менә үзенә тагын бер шөгыль тапкан ул. Балавыздан шәмнәр, төрле матур фигуралар ясый икән. Аларны сатуга куя. Нәсел эшенә дә зур игътибар бирә.
Нәсілгә тикшерү буенча инде Казахстанның научный институтында эшләүче Майыр Андрей дигән кеше бар. Нәсілгә тикшерергә өйрәнгәндә авырлыклар килеп туды дагын барып чыкмады. Мин WhatsApp'тан номерын табып, шуңа яздым. Нишләп болай микән бу дип, кая канатларыңны җибәр әле диде. Аннары ул тикшерде инде, ул тикшереп мин дөрес эшләмәгәнем. Бу мине өйрәтте. Үзе шалтыратып, ярты сагать буе минем белән сөйләште. Менә шундай үзе дәрәҗәле, үзе простой шундый кешеләр дә бар инде. Менә әллә кайдагы Казахстан кешесе белмәгән кешеләр дә шулай торып булса. Мин дә әнә шул средний русский корт тоткан өчен генә сиңа шулай торып ярдәм итәм диде. Менә ул кортлар арасында менә бу сез әйткән корт нәрсәсеннән файдалы ул? Бу бит инде безнең борын-борыннан килгән, монда сакланган корт инде ул. Бәйрәмдә иң тәмле балны билгеләделәр. Лотерея уены, мунча себеркесе бәйләү, бал турында мәкалләр әйтү буенча да ярышлар булды. Үзешчән артистларның чыгышы да тынып тормады. Ümit tulacağına yüreğinde min kaçakladı. Ütkenlerden var ızırlar kaldı. Şul ızır bizge yaşlık yetkere. Ütkenlerden var ızırlar kaldı. Şul ızır bizge yaşlık yetkere. Şul bizge yaşlık yatkari. Шикшедә бал туйы үтте. Җәйге, баллы, матур аланда халык рәхәтләнеп ял итте.